Кой бер кешеләр Аллах безне дә да туры юлдан алып барсын. Хостаханага авыру кеше янына килгәч шундый сүзләр әйтәләр. Эй, мискин, Аллах белән ант итәм. Синең хәлең җиңеләре җиңеләйерлек түгел. Шуннан соң хөкүмәт башлыгын, хөкүмәтне, дәүләтне хостаханаларны сүгә башлай. Шулай ук әйтә, мин синең өчен нәрсә эшләй алам? Үзен беләсең инде, миндә бер нәрсә дә юк икәнен тегесе саран, манасы мандай, бу сине давалаган табиб ин эшеке табибларнын берсиди. Шунасым сон ауру кишиден, яздыңмы яздың ма деп сарай. Тегесе йоқ дей, васиятынны да язырға өлгірмеше өлерсен ағасы дей. Айтырсен, бу киши юри ауруышының ашуын шығарға келген. ما تستاهل كانه هذا ارحم به من الله حمسونسын бу аурушы янына башка хакышы кире Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух дип салам биреп, койгырма, бу ауруын гунахларыndan чистарыны булар иншааллах ди. Хәмсونسын бисмиллах белән башлап Аллаһка мәктәбулар белдерып, Пәйгамбәрбезгә салаватлар әйтеп, иман, сабырлық тонда яттләр хәдисләр сүй башли бушеерләүшеген. Әйтә, Аллахның тәрдиенә сабыр ту Аллахқа иман ктерүдән булып тора. Рабобыз әйтте, кем аллахқа иман китерә, Аллах аны йөрәген алып бараша. Хәл канана, Аллах ана рахимде бысын әйтте, әгәр кеше бесә икән сынау үшен Аллахта аның үшендәр са әзерләнеп suyulğanın. Ул bu ауырлықҡа риза bir şılmaz idi. Бу сүзләрдән соң авырушы бу кишигә китмә, утыр янында гына дип әйтәчәк. Я кәрдәшләрне. Аллаһның тәкъдирене ризасызлык сүзләре әйтү ширик сүзләре булып тора. Бу мәсьәләгә бик ихтибарлы булырга кирәк.